Qozonda галәмне үзләштерү белән бәйле 4 урам табып була. Космоска беренче очыштан соң 3 көн узгач, Казанның Яңа Савин һәм Мәскәү районнарында 11-нче Союзный урамы Юрий Гагарин дип үзгәртелә. Аның янәшәсендә генә конструктор академик Королёв урамы. Шунсы кызык, Королёв белән Глушконың Казандагы Лядов урамында бер бүлмәдә яшәүләре билгеле. Башкалабызда шулай ук академик Глушко һәм космонавтлар хөрмәтенә аталган урамнар да бар. Казанның беренче һава аланы нәкъ шунда урнашкан иде. Ракета төзелешенең башында торучылар данлыклы Валентин Глушко белән Сергей Королёв менә биредә хәзерге КМПО заводында эшләгән. Алар реактив җайланмаларны гамәлгә ашырган. 1945 елда Казаннан киткәч, Глушко белән Королёв СССРда бөтен ракета төзелешенә нигез салган. Фәнни яктан да Казан белән бәйле әһәмиятле вакыйгалар күп. 1944 елда ук Башкаладагы авиация институтында илдә беренче реактив двигательләр кафедрасы ачканнар. Аны Валентин Глушко үзе җитәкләгән. Аның укучысы Вячеслав Алимасов Казан җылылык энергетикасы һәм реактив двигательләр төзү фәнни педагогик мәктәбенә нигез салучыларның берсе. 2000